Николаевка районы Зур Чиркли авылында туып үскән. Наилә Матыгулла кызы Ягудина 23 август көнне үзенең 55 яшьлек матур юбилейлы туган көнен каршылый. Аны ихластан онытылмаслык гомер тантанасы белән безнең тапшыру аркылы кызу Алсу, кодасы Мөнир, кодагысы Тәнзилә, оныклары Мәдинә һәм Усман котлыйлар. Алда яңгыраяшак теләкләргә шулай ук кодачасы Мәрьям үз гаиләсе белән бик теләп кушыла. Газиз әниемнең гомер юллары сикәлтәле булып, күп авырлыклар аркылы узды. Бөгелгән талдай никадәр генә аны аяктан язмыш җилләре сындырырга тырышмасыннар, ул барыбер җиңеп чыгып, бик матур килеш яшәп килә. Әбием Шәмсиҗихан белән мине, кызы Алсуны бары 1 яшь 3 ай вакытымнан алып икәү генә үстерәләр. Кызганычка каршы, 12 яшем тулган вакытта әбием дә якты дөнья белән хушлаша. Шул чак әниемә бар туган кардәшләр дә мине үстерергә ярдәм итәләр. Аларга рәхмәтләрем шиксез минем. Әнием Целинага эшкә киткән чакта барысы да чиратлап калдырдылар мине. Олы тормыш юлыма да мине матур узаттылар. Шатлыклы мизгелләр, бәхетле көннәрне миңа кызганычка каршы күп татырга туры килми. 19 яшемдә кияүгә чыктым. Парлы канат кагырга бары 6 ел гына язган була. Тормыш иптәшем Мансур бик иртә вафат булды. Миңа да әнием сыман күкрәгемә 2 баламны кысып калырга язган була. Әле рәхмәт, кайнатам Мөнир һәм кайнанам Тәнзилә миңа олы таянычларыма әверелделәр. Алланың рәхмәте яусын барча кардәшләребезгә дә. Авыр вакытыбызда да бер дә ялгыз калдырмадылар. Алар әниемне дә бер кайчан да ялгыз калдырмыйлар. Барча туган кардәшләр дә аңа садакаларын китереп, гомере буе хәлләрен белешеп яшиләр. Әниемә без бүген ихластан бәйрәм көнендә күркәм сабырлык, тынычлык, озын гомер телибез. Бала оныкларының рәхәтен күреп, матур гына яшәргә насыйп итсен үзенә. Безнең яраткан әниебез хакында бик җылы сүзләр белән генә телгә алып сөйләп була. Габгади, киң һәм ачык күңелле кеше ул. Бер дә тик торырга өйрәнмәгән җан гел нидер эшләргә омтыла. Кулыннан килмәгән эше дә юк әниебезнең. Бик тәмле итеп аш-сулар пешерә, оныклары инде әбиләрен үлеп яраталар. Үзе дә әбиләре аларга гел тәмнюшкалар алып күңелләрен күрә. Әниебез, Раббим сине озын-озак еллар безнең белән бергәләп матур гына яшәтсен. Оныкларыңның бәхетенә куанып яшә. Без барысы өчен дә сиңа рәхмәтләрне укып бәхет телибез. Тәгәри күземнән яшьләр, кайгылардан түгел ул. Әнкәемнең туган көне, яшьләрем сәбәбе ул. Өйрәттең дә бар нәрсәгә, бирдең киңәшең һәр чак. Искә төшә әнкәй назы, гөрләп үскән балачак. Күзләреңдә синең яшьләр һаман. Бу шатлык яшьләре түгелме? Әйдә инде, шатлыкка күмәйек бүгенге бәйрәмең көнеңне. Синдәй гүзәл әниләр бик сирәк туалардыр безнең дөньяга. Өләшәсең бар йөрәк җылыңны, бала онук һәрбер туганга. Югалтулар кичерүе сындырмасын, шатлыклар җитәрлек булсыннар. Бүген шау-гөр килеп өебезгә бар туган, дусларың булсыннар. Рәхмәтләр әйтсәк тә аз булыр. Син лайык иң матур сүзләргә. Мең яшә әнкәем бары шатлык белән, өләшеп тик бәхет безләргә. Кытлы булсын синең юбилеең әни, чәчәк атсын үрлеп гөлләрең. Шиксез шатлык белән кайгы күрми, үтсен синең алыгы көннәрең. Хөрмәтле Наилә Матыгулловна, бала оныкларыгыз һәм кода-кодагыйларыгыз да сезне ихлас күңелдән юбилеегыз белән котлыйлар һәм бүләккә матур җыр тапшыралар.
Hamon burishila g'azizaniki sening yurakkayin ko'pimi nos ham jala siydirgan oralarda shoqirim nar bo'lsa da ko'ngil bilan senga suyunam g'azizaniki sening yurakkayin ko'pimi nos ham jala siydirgan oralarda shoqirim nar bo'lsa da ko'ngil bilan senga suyunam bizning uchun ko'pimi ko'rding anikay og'ir shoqlar ishin ranjima sendan g'aziz sendan qadrliroq bir kim yo'q bidi bizga bu yerda g'azizaniki sening yurakkayin ko'pimi nos ham jala siydirgan oralarda shoqirim